Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Оңышсыз қалу куркынычы бар Тукай районының Росинка һәм Ратник бакчачылык ширкетләрен су баскан. Шолның 38-дә 13-тә бер йорт ишек алдында асфальт җимерелеп төшкән, моның сәбәбе нидә? Оңырсыз қалу куркынычы бар Тукай районының Росинка һәм Ратник бакчачылык ширкетләрен су баскан. Бакчачылары борчыла, тиздән бәрәңге утыртыр вакыт җитә, алар җир эшләренә керешә алмый. Нишләп булай килеп чыкканы бакчачыларның бу уңайдан фикерләрен төрле. Монда без быел бәрәңге утырта алмыйбыз. Ничек басмасын инде? Моның бу мунчасы авыша башлады. Нәзирә Насрыева белән Иван Пахмелкинның участоклары янәшә урнашкан, шуңа күрә дә аларның икесенең дә проблемалары бер. Һәр яз сайын аларны су баса, эргән кар сулары турында туры аларның участокларына ага. Ул иң уңышлы җир катламын юа, өйләргә һәм мунчага үтеп керә. Әле ул ныклап китәчәк. Май беткәндә, әле менә бу җир нидә ята? Бер утыртып булмый. Она тегеннән башлана безнең участокны алып китә. Росинка бакчачылары трубаны ачкан очракта хәл катлауланыр дип куркан. Су үз юлындагы бар нәрсәне юып алып китәчәк. В этом году был суд, значит, приняли нашу сторону. Мы предоставили всю доказательную базу о том, что, значит, труба была наша. Значит, мы по решению правления правильно законсервировали трубу. Ратник ширкәтенең кайбер бакчачылары исә труба куелганга аларның урамнары су басу зонасында калды дип белдерә. Монда мондый хәл булганы булмады бердә. Менә бу 2 ел инде хәзер. Менә шушы трубаны бар итеп куйганнан соң, мин менә булар өчен борчылам. Менә бу халык, менә монда аларның бит анда бозлары, ниләре. Белмим, ничек алай бу. Трубаны бетонитеп куйган миксер белән заливайты. Менә шуңа су монда җыела, тигә алып китмәй. Менә харбаларын заливайты. Менә ничек су та, беләсең. Бу хәлне аңлату өчен без Сады Заками төбәк ара иҗтимагый оешмасына җитәкчесенә мөрәҗәгать иттек. Решение этого вопроса было озвучено. По территории пост Родник организовать, значит, изготовить дренажную водоотводную канаву порядка 150 метров. Это 2 часа работы экскаватора. И отвести, значит, эти воды по направлению въезда СНТ, вернее, пост Родник. Тукай районы хакимиятендә дә бу мәсьәлә буенча аңлатма бирделәр. Администрация Тукаевского района максимально помогает включению программы в части обустройства подъездных путей до СНТ, по обустройству площадок твердокоммунальных отходов и включению в программы обеспечения электричеством. Деятельность СНТ регулируется 217 федеральным законом. Тукай районы җитәкчелеге бакчачылар белән очрашырга һәм проблеманы хәл итү юлларын бергәләп эзләргә планлаштыра. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолның 38-дә 13-тә бер йорт ишек алдында асфальт җимерелеп төшкәне, бу вакытта юлда чүп түгү машинасы була. Машина йөртүче зыян күрмәгән, ә махсус транспортны чыгару өчен манипулятор чакыртырга туры килә. Бу хакта бирдә яшәүчеләрнең фикерләрен безнең төшерү төркеме белеште. Бу кадрларны 38-дә 13-тә бер йортында яшәүчеләр җибәргән, аларның өе янында асфальт җимерелеп төшкәне, барлыкка килгән ирганлыкта исә чүп түгү машинасы кала. Шулар сүзләренчә, берничә ел элек алар юл астында бушлык барлыкка килүен сизгән. Бу инде күптәннән килә торган вакыйга инде. Без аны 3 ел элек белгән идек, что аның астында бушлык. Чөнки бордюр җыгылып төшкәч, бордюр астыннан таяк тыгып карадык, анда бушлык икәнен без аны белдек. Шулар күзәтүенчә, юл өстендә һәр вакыт су җыелып торган, асфальт җимерелергә берничә көн алдан исә су калмаган. Су җыелайды менә монда. Торайды ул яңгырдан соң ул 1-5 көн алдан бага китмичә ил су торай монда. Менә хәзер инде су китте, юлда китте безнең менә. Гринта операторы вәкиле белдергәнчә, махсус техника бераз зыян күргән. Во время выгрузки ТКО из контейнеров в мусоровоз возле дома 38/13 машина стала проваливаться под асфальт. Никто не пострадал, автомобиль вытащили из провала собственными силами, небольшие повреждения устранены, техника уже вышла на маршрут. Шолы су каналы предприятиесе да хуҗалык көнкүреш канализациясе челтәрләренең төзек хәлдә булуын хәбәр итте. Бригада әлеге участокны тикшергән.
По словам местных жителей, в позапрошлом году в этом месте методом горизонтально направленного бурения был проложен кабель. После образовалась трещина, которая привела к данному провалу. Как раз в этом месте проходит ливневая и хозбытовые канализации. Работы по прокладке кабеля были произведены в охранной зоне без ордера и согласования с ООО «Челны-водоканал». Шулай ук ресурслар белән тәэмин итү оешмасы белдергәнчә, аларның башкарма комитет вәкилләре белән киңәшмәсе оештырылган. Аларга юл катламын торгызу эшләрен башкарырга туры киләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Югары уку йортларына һәм урта махсус уку йортларына кабул итү кампаниясе башлану датасы билгеле булды. Быел ул 20 июньдә башлана. Гаризаны дәүләт хезмәтләре порталы сервисы ярдәмендә дә бирергә мөмкин булачак. Моннан тыш ялда абитуриентларның югары уку йортлары белән танышуы дәвам итә. Яршаллы дәүләт педагогика университетында ачык ишекләр көнендә безнең төшерү төркемендә булды. Абитуриентлар шулай ук аларның әти-әниләре университет тормышының атмосферасын тулысынча тоя алдылар. Алар төрле мастер-классларда, лекцияләрдә һәм экскурсияларда катнашты. Моннан тыш хәрби тарихи күргәзмә белән якыннан таныша алдылар. Клуб у нас с 2020 года, как раз состоит он на базе историко-географического факультета НГПУ. Как раз у нас принимают участие студенты разных курсов и с разных факультетов. Танышу вакытында булачак абитуриентлар югары уку йортының барлык 6 факультеты турында белә алдылар. Шулай ук Яршаллы дәүләт педагогика университеты структурасына 14 кафедра, индустриаль педагогик колледж, өстәмә һөнәри белем бирү институты, фәнни тикшеренү лабораторияләре, кванториум, педагогик технопаркы керә. Новые школы оснащаются оборудованием. Все это оборудование есть здесь. То есть уже студенты учатся работать с тем оборудованием, которое находится в новых школах. И самое важное, чем мы отличаемся от, может быть, тех вузов, которые в университетах, не педагогического направления. Мы с первого курса даем методику преподавания. Творческий яктан да үсеш бара кешедә. Мин үзем Мирас проектының руководителе булып эшләнәм. Беренче тапкыр бу университетта миңа бик ошады. Мастер-класслар бик мәзәк, күңелле һәм студентлар да, волонтерлар да барысы да нык әйбәт аңлаттылар. Абитуриентлар әйтүенчә, университет яхшы тәэсирләр калдырган һәм күпләр һөнәр сайлауны хәл иткән инде. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Иммунитетны ныгыту өчен иң яхшы чара туклану, ул витаминнарга, минералларга һәм файдалы майларга бай булырга тиеш. Яршаллыга Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе килде. 35 төрдән артык диңгез деликатесларын сатып алырга ашыгыз. Адресы на Пушкинской сәүдә үзәге, Сөембикә проспекты, 51. Чавычы, палтус, балык, тунец, улдык. Киштәләрдә Камчатка балыгы һәм улдыгының нинди генә төре юк. Диңгез деликатесларының зур исемлеге шәһәр халкында барысында сынап карарга теләк уята. Привезли вам более 35 видов рыб. Холодного копчения, горячего, слабосоленое. Это вот чавыча холодного копчения. Коптится она на натуральных опилках, на ольхе, на вишне и на яблоне, что позволяет сохранить все ее свойства. Хәтта иң таләпчән диңгез продуктларын яратучыларны да чавыча һәм ак балыкның искиткеч тәме битараф калдырмаячак. Гастрономик рәхәтлектән тыш балык организмны витаминнар белән тулыландырачак. Шулай ук чаулар эре бөртекле улдык та сатып алырга мөмкин һәм булар барысы да арзан бәядән. Чтобы от жизни не отстать, попробовать надо, пока живой. Нежные, вкусные, да, приятные, свежие. Запах хороший, мы разбираемся. Вкусная рыба, жирная, вкусная, приятная, не сильно соленая. Поэтому вот решила взять. И с картошечкой, и в бутерброде, и в салате можно. Вот. С детьми поделюсь еще. Так что хорошая рыба, вкусная. И на вид они очень хорошо, вид у них красивый, приятный, хочется. Вызывает аппетит. Камчатканың деликатес төрлелеген бәяләү мөмкинлеге бар, тик 20 апрельгә кадәр генә. Ашыгыз чауларны һәм шәһәр кунакларын на Пушкинской сәүдә үзәге, Сөембикә проспекты, 51 адресы буенча көтеп калалар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз.
Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 15 по 20 апреля. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.